Без халык мәгариф отличнигы Бибинур апа Хөснуллина янында. Хөснуллина э, Бибинур апага бу көннәрдә 100 яшь тулды. Исән сау яшәсен. Халыкның мәгарифен агарткан, укучыларның белемен күтәрү өстендә гомер буе эшләгән укытучы остаз бит ул. Без барыбыз да төзелеп ятып йоклый идек. Шул шунда әнкәй әйтә ди, иң бәхетле вакытым, иң иң күңелле чагым шушында, шушы өйдә булган икән дип әйтә ди. Тар булса да рәхәт булган күрәсең инде. Ну, әткәй дә, әнкәй бик тырыш булганга күрә, ачлык күрмәдек, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шуны әйтим әле. Мәктәптә авыр дипме? Әйе. Мәктәптә эшләргә авыр дип, балалар укырга авыр дип әйтмәделәр. Көчле укучылар бар идеме, көчле укучылар? Көчле укучылар, музыка укучылар бар иде. Аларның күбесе менә иң беренче выпусклар инде болар. Э, Завилина Туйгу, Замалиева Мәрзия, э, Ахбирова Рәшидә, Тагы берсе кем әле? Алар педагогическийга китеп укытучы булып чыктылар. Соңыннан үзебез белән бергә эшли башладылар. Кайсы районнарга җибәрделәр инде. Укытучы булып эшләүчеләр медицинский институтка кереп укучы балаларым да бар иде. Э, Сафиуллина Фәүзия, э, Хәсәнов э, Касыйм, тагы кем әле? В общем, летчикларыбыз да бар, врачларыбыз да бар, укытучыларыбыз да бар. Күп алар бар, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шунда эш хәзер әйтәм. Югарыга авыл башына Ключищедан бура алып, алып кайтып, мәктәп салдык. Укучылар, укытучылар көче белән. Ул вакытта сугыш башланган, киттеләр бит инде күз. Ә минем чыккан иптәшем Габдерзак, Диганшин Габдерзак, ул действительно армиягә киткәннән шуннан сугышка калды. Ул 49 елны гына кайтты. Сугыштан. Сугыш беткәннән соң да калып. Кирәк булгандыр инде. 49 елны ул кайткачтын, мин аларда квартирада тора идем. Готовый килен булып торды минем. Кайткач бергә тора башладык. 58 ел бергә тордык. Субханалла. Бик акыллы кеше. 58 елга бер мәртәбә тырнак та ыртмады, авыр сүз дә әйтмәде. Субханалла, субханалла. Бик акыллы кеше. Шулай итеп, ул агро кайткач минем белән өйләнешкәч, аны э, э, районнан уларда как раз сельхоз подготовительный курс сельских, сельских работников дигән э, курс бар бар иде. Ике еллык иде ул. Шунда аны җибәрделәр дә, ул аны бетереп агроном булып кайтты. Әткәй, әткәйнең энесе Габделбарый, Габде әнкәйнең, әткәйнең энесе Гаязетдин семьялары белән бергә торалар иде. Дүрт, менә дүрт иш семьясы. Шуннан соң тәтә безнең бик көчле кеше булган. Бабай белгән, мин бабайны белмим. Бик көчле кеше булган. Әткәйгә чыккан җирәбә, син бу өйдән чыгасың инде дип. Как раз алпавытлардан җирне алып, кешеләргә бүлә торган чак бу. Менә шул вакытта безгә инде тәтә безне чыгарып җибәрә инде бүлеп өйдән. Безгә бирә бер келәт эләгә, башка әйбер юк. Хәзер әткәй инде дүрт бала белән келәт белән ничек чыгып китәргә уйлап, келәт төбендә утырганын әткәйнең әле мин дә күз алдында беләм. Сезгә җибәрим аны, Гагарин белән төшкән. Нәрсә өчен, нәрсә белән китим анда, ничек барыйм, ничек тормыш башлыйм дип әткәй кайгырып утырганда, әткәйнең энесе Гайзетдин абый килә дә, нәрсә уйлап утырасың, кечкенә абый? Кайгырма, мин сиңа үземнең атымны бирәм, ди. Шуның белән талкып, талкый берик та, сүз әйләндерә бирик. Аннары соң сүз әйләндергәчтен, кибе, кибегә тиеп, йомшартабыз да, аннары эрлибез дә, аннары йоклар бәйлибез шуның белән. Башмаклар бәйлибез, үзебезгә кияргә әзерлибез бит. Бибинур апа, менә бу Зимагур дип кушкансыз атка, ул читтән кайткангамы инде? Читтән эшләп кайткан бит инде. Шуңа күрә Зимагур дип. кушкан, кушканнар ул атка. Ул фин аты, үзе бик кечерәк кенә, ул җитез, бик җитез йөри торган аты ул. Әлдә күз алдында кашка үзе көрән төсле. Аннары колхозга бирдегез, колхозга кергәч, име? Әйе, колхозга бирдек инде, колхоз җыйды бит атларны. Тагын нәрсәләр бирдегез колхозга? Колхозга башка безнең әйбер булмагандыр инде ул вакытта. Җирләрегез бар инде, име? Ие, җирләрне колхоз абыйннан барып бергә чәчә башладылар. Аңа кадәр генә аерым-аерым чәчкән безне әйтәм бит инде. Э, тарылар чәчтегез җитеннән, име? Тары чәчтек, җитен чәчтек, бодай чәчтек. Ул бодайны менә мондый таш тегермән иде, шуңа да әйләндереп чыгарып ярма ясыйдыр иде. Аннары соң анда бит ул вакытта холодильник юк. Пич инде Казанда, олы Казанда без күп булгач, әнкәй борчак чәчкәнбез, чөнки борчак ашы пешерә иде әнкәй. Борчак ашын Әлхәмдүлилләһ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Рахманир-рахим. Малики яумиддин. Иyyaka na'budu ve iyyaka nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تهزه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمين. الله أكبر. لله ما في السماوات وما في الأرض لا تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك وليس المسجد لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليك ما اكتسبت ربنا لا إن نسينا ولا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. الله أكبر. Рәхмәт, Бибинур апа. Шундый матур укыдыгыз. Исән сау булыгыз, исән сау яшәгез. Шулай булсын, я Рабби.